Туры эфирда үз эшебезне дәвам итәбез. Быел башка бер төкле культуралар кебек үк карабудай уңышы да аз булды. Сәүдә шелтәрләрендә туклыклы ярманың бәясе дә артты. Бу районының Фәнил Шәйхәттаров крестьян фермер хуҗалыгында да әлеге культураны игәләр. Киләсе елга максатлары карабудай мәйданын арттыру, әбертүк җитештерү чыгымнарын киметү. Авыл эшчәннәренең хәзерге мәшәкатьләре турында киләсе репортажда. Быел әлеге крестьян фермер хуҗалыгында карабудай 160 гектар мәйданда үстерелгән. Җыелган уңыш Зур Фролово авылындагы ындыр табагына китерелгән. Монда Италиядән махсус кайтарылган җайланмада киптерелә. Бүгенгесе көндә карабудай киптереп ятабыз. Бик яйлы оборудование бездә бар. 170-80 тонна көнгә киптерәбез. Карабудай санитар культура буларак та отышлы. Ул эш этапта май аеннан башлап июнь уртасына кадәр чәчелә. Технологияләрне төгәл үтәгәндә югары уңыш үстереп алырга мөмкин. Кырлык булган аркасында уңышы, конечно, әзрәк. Но алай булса да, где-то порядка 6 центнер гектарны алдык. Быел экономикасы карабудайда затраты әлләни түгел, анда семена, первичный удобрение киткән инде. Умартачылар белән дә үзара килешеп эшлиләр. Карабудай үстерү өчен яңгырлы һава шартлары кирәк. Яңгырлы елларда 1 гектардан 25 центнерга кадәр уңыш җыярга була. Минем уйлавымча, карабудай белән заниматься итәргә кирәк. Чөнки ниләр белән генә, зерновойлар белән генә алдырып бетереп булмый. Аның төрле еллар була безнең. Менә барыбер, значит, күпме булса да, әле безнең бу карабудайның керем булачак. Киләсе елда карабудай мәйданын 200-250 гектарга кадәр киңәйтергә уйлыйлар. Ә быелгы уңышны он ярма продуктлары җитештерү комбинатына тапшыру өчен килешү төзелгән. Фарис Мөхәммәтов, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы.